Эгерде түптен алып булмый бу әйберне. Ул чисталык, софлык эгерде бирелмәсә, семьядан, ата-анадан бирелмәсә, аны берничә тип булмый. Хәзер бит электроника заманы. Ошамады икән, язып җибәрәләр, шалтыраталар. Җырлау ниндидер шоу куюга әйләнеп бара дип санамыйсызмы? Саныйм. Бизнес, акча җыю. Элекке кебек. Элек бит без радио тыңлап үстек. Аны радионы кабызып җибәрәдер, җырлыйлар ие, Илһам Шакиров. Аларның җырлаулары бүтән ие. Хәзерге кебек түгел. Хәзер радионы кабызасың, анда реклама. Анда кирәкмәгән җыр. Кабат реклама. Анда юк. Халыкка әдәп моң бирә торган әйбер, дәрес дигән әйбер юк анда. Мин шулай дип саныйм инде. Минем фикерем. Моңлы, мәгънәле җырлар башкаручы җырчыларны менә кемне мисал итеп куялар идегез? Беренче инде безнең Салат Абизакич. Аңа мең рәхмәтлебез, без аның белән үстек. Аның белән яшибез хәзер вакытта, аның җырлары белән. Ришат Тухватуллин, башкорт малае, әлегедә баягы. Җырчылар күп инде. Бик күп. Гөлсерин Абдуллина менә бик матур җырлый. Миңа бик ошаган җырлавы. Кызганычка каршы, менә быелгысы җылны бик күп җырчыларыбыз китте. Йолдызлар. Әлфия Абзалова, Хания апай, Фархи. Дөрестән дә. Миңа сөендерде бер мәсәбәти мине. Бер чара дип әйтим мин Газинур Фарухшинның кайтуы. Менә. Дөрестән дә ул бик акыллы, бик яхшы фикер булды инде ул. Рәсәт әйтим мин гамәл. Аның кайтуы эстрадага. Хәзер филармониядә эшләве бик сөйнечле хәбәр инде ул менә безнең өчен. Исем дә бирделәр үзенә. Молодец. Татар Информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.